Başlıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ala sahabe ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bizim imanның altı bağanası var degan hindimi? İman tushuncha. İmanның asıllары бар. İmanның мәгънәсе ышану. Ышану. İmanның мәгънәсе ышану. İmanның ышануның altı asılı бар. Әйттек. Birinchisi iman kitiru Allohga. İkincisi iman kitiru onun feriştelerine. Üçüncüsü iman kitiru kitaplarına. Dördüncüsü iman kitiru Allah Teala'nın elçilerine, peygamberlerine. Peygamberlerge. Beşincisi iman kitiru kıyamet gününe. Hem altıncısı iman kitiru takdirge. Takdir ol yazmış. Allah Teala bizni indi 50 000 yıl вообще bütün neseni baraka getirgençe bizim уже takdir yazgan. Судьба diye atlayın, yazılgan. Bugün vaaz bulacak iki tema boyunca. Birincisi Allah'a ышану, hem de bu kıyamet günü ышану. Çünkü bu en mühim temalar. En mühim temalar. Biz izi ameller işleybiz, namaz okuybiz, oruza tutabız, namaz okuybiz, oruza tutabız, oruza, hajın kılabız, sadaka beremiz. Sadaka beremiz, именно bizim beyli mine şuşu iki nese bilen. Şuşu iki aybar. Şuşu iki nesege ышану bulmasa, bular kabul bulmuyor birisi de. Ne şuşu iki nesege ышану bulmasa, bik muhim. Ne maşama delille var Kur'an'da. Ne Allah'a ышану hem kıyamet günü ышану. Ne için? Çünkü biz namazını, orazanı, hacını, sadakanı kim için itebiz? Allah rızalığı için itebiz. Allah Teala bizge onun için ecrin koşan bilecek. То есть ecir ol nagrada deyip aytilaydı. Kıyamet günde bilecek ecrin. Kıyamet günü ol nese ol? Aleykümselam. Kıyamet günü. Kıyamet günü turunda Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de çok ayetler getire. Kıyamet günü ol dünya biter. То есть dünyanın başı var, ahırı bulacak. Bizimki gibi indi. Dünya bitecek, bütün nese bitecek bu dünyada. Kıyaş da, ay da, yıldızlar da bütün nese bitecek. Yandarı kıyamet günde Allah Teala bizni tirilte. Tirilte. Bütünümüz biz kıyamet günde çıkabız. Как Рушек Мишельчон мать родила. Kimsiz вообще şapşarak çıkabız deyip Peygamber aytdı. İyi Allah karşına basarız. Yine bu kıyamet günde tiriltkeş bizni mahşar meydanına bizi Allah Teala'ya. Şunda bizim amellerini koyarlar üşevge. Şu kıyamet gününde tiriltkeş üç ayber bulacak. Samı asnanoy. Birincisi amel defterini birerler. Amel defteri. İkincisi ulşevga koyarlar. Ulşev. Üçüncüsü sirat köprünün ötesi bula. Kıyamet günde bizi küte üç imtihan. Birincisi amel defterini bizge birerler. Allah Teala Kur'an'da ite iki yoka iki ferişte koydum diye bunda. Kur'an'da Allah Teala ite kişi ne diyene söz silemesin diye, ne segin işlemesin diye, Allah tut yazıp baralar diye. Birisini kaldırmıyorlar.
Яисә кешенең дөньясында видеокамера булгач, Аллаһ Тәгаләнең дөньясына тем более бөтенесе язылып бара. Без Аллаһ каршында бөтен тормыш өчен Аллаһ каршында җавап бирәчәкбез инде. Менә ни өчен безгә кирәк намаз уку? Намаз, ураза тотабыз без. Именно шушы нәрсә өчен. Гамәл дәфтәрләре безнең кыямәт көне бирәләр. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, 10 яктан бирелсә, алдан бирелсә ди, кеше оҗмакта ди. Арттан бирелсә, сол яктан бирелсә ди, кеше тамукка керә ди. Һәм аннары икенчесе үлчәүгә куялар безнең гамәлләрне. Гөнаһларны һәм изгелекләрне. Менә үлчәү күрсәтәм монда. Монда саваплар, монда гөнаһлар. Монда гөнаһлар. Именно без намаз укыйбыз, ураза тотабыз, именно менә шушы безнең үлчәүдә савабы күбрәк булсын дип мин. То есть менә без колхозга, берәр җиргә эшкә урнашкач, ахырда безгә зарплата бирәләр. Менә бу намаз укыган, ураза тоткан өчен Аллаһ Тәгалә безгә как зарплата кебек нәрсә бирә. То есть награда бирәчәк. Аллаһ Тәгаләнең каршында теге байлык аның кулында. Ул нәрсә бирәчәк? Иҗмахны бирәчәк безгә иншаллах. Менә намаз укыйбыз, ураза тотабыз, садакалар бирәбез, именно шунда ниятләп. Кыямәт көне. Корбан чалабыз. Тоже монда корбан чалу. Без корбан чалабыз булай гына түгел. Мәсәлән, безнең традиция, татарларның традиция, мин дә чалам дип түгел. Чалабыз именно кыямәт көнгә ниятләп, чтобы Аллаһ Тәгалә безгә кыямәт көндә үзенең әҗерен бирсен дип. Намаз, ураза, садака нәкъ шулай ук. Ураза тоткан өчен нәрсәләр була кыямәт көндә? Мухаммад Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кем Аллаһ Тәгалә юлында бер көн ураза тота ди, Аллаһ Тәгалә шушы кешенең йөзен ди тамук утыннан 70 елга ерагайта ди. Менә Мухаммад Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кем бер генә көн Аллаһ юлында ураза тота, Аллаһ Тәгалә шушы кешенең йөзен 70 елга ерагайта тамук утыннан. Димәк, иҗмакка якынайта. Ул беренчесе. Аннары икенчесе. Шулай ук Мухаммад Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кыямәт көндә Глашатай әйтер, ураза тотучылар бармы ди. Ураза тотучылар басарлар дигән. Аннары иҗмактан бер ишек ачылыр. Шушы ишекнең исеме Ар-Роян дигән. Шушы ишеккә ураза тотучылар кирип китәрләр, иҗмак ишегенә инде. Ураза тотучылар кирип беткәч, ишек ябылыр, алардан башка беркем керә алмас дигән шушы ишеккә. Менә без уразаны тотабыз, теге дөньяга ниятләп, кыямәт көне ниятлибез. Садака бирәбез, намаз укыйбыз, ураза тотабыз. Менә монда аш үткәрәбез, ифтар үткәрәбез. Только Аллаһ ризалыгы өчен ниятлибез кыямәт көненә. Чтобы Аллаһ Тәгалә кыямәт көндә безгә әҗерен бирсен дип. Менә бу кыямәт көндә әзрәк кенә мәгълүмат бирдем, иншаллах. Хәзер Аллаһ турында. Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә турында без каян белә алабыз? Коръәннән беренче. Беренчесе Коръәннән. Коръән ул полностью Аллаһ сүзләре. Аллаһ сүзләре. Полностью 100%. 100%. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, Коръәнгә ышанмасагыз, Коръән кебек китап язып карагыз ди. То есть Аллаһ Тәгалә безгә әйтте, язып карагыз, беркем дә яза алмады Коръән кебек. Андары хәтта бу 10 сүрә. 10 сүрә дә яза алмадылар. Андары хәтта бу 1 сүрә. Андары хәтта бу 10 аят, хәтта 1 аят. Юк, беркемдә дә Коръәндәге кебек Коръәнне яза алмады. Һәм яза да алмаячак.
Kur'an ул полностью Аллаһ Тәгаләнең сүзләре. Аллаһ Тәгалә Kur'анны безгә иңдерде безнең өчен. Kur'an ул була инструкция. Инструкция. Ни ди инструкция? Ул китап, мәсәлән, сатып алабыз даруны, аның үзенең инструкциясе бар. Ничек дөрес кулланырга. Машинаны сатып алабыз, аның үзенең инструкциясе бар, ничек дөрес кулланырга. Мәсәлән, 92 бензин, 95 бензин салырга дип кушыла мәсәлән. Или мәсәлән, солярка дип язылган һәм башка. Бу да инструкция, инструкциясе нәрсә буенча? Инструкция для человека была инде бу. Для человека. Или для души. Ничек бу тормышта дөрес яшәргә? Аллаһ Тәгалә безнең создатель, ул безнең баракка китерүче, ул безгә белә дөньяда ничек дөрес яшәргә. Ул безгә шушы китапны бирде, шушы китап буенча яшәсәк ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, ике дөньяда да бәхетле буласыз ди. Ике дөньяда да ди. Намаз укыр алдыннан, или садака бир алдыннан, Kur'an укыр алдыннан, или вообще ураза тотыр алдыннан, без иң беренче белергә тиеш Аллаһ турында. Кем ул Аллаһ? Аллаһ үзе турында әйтә Kur'анда Аль-Бакара сурәсе 255 аят. Нәрсә була ул? Нинди аят була ул, беләсезме? Аятул Курси була. Аятул Курси. Аятул Курсины күбегез беләсез. Яндары Әл-Хам сурәсе. Анда да Аллаһ Тәгалә үзе турында мәгълүмат әйткән. Андары Ихлас сурәсе, Кул хуаллаһу ахад. Анда да Аллаһ Тәгалә үзе турында әйткән. Беренче Аллаһ Тәгалә әйтә Алхамдулиллахи раббил аламин. Әл-Хам сурәсе. Бөтен мактау Аллаһка, галәмнәрнең Раббысына. Раббил аламин дигән сүз галәмнең Раббысы. Галәмнең Раббысы. Галәм бүленә икегә. Беренчесе күз күрә торган. Күз күрә торган. Икенчесе күз күрми торган. Безнең күзләребез кояшны күрә, айны күрә, күкне күрә, йолдызларны күрә, җирне күрә, кешеләрне күрә. Менә бу күз күрә торган галәмне Аллаһ Тәгалә бар кылды. Ул Рабб. Ягъни ул безнең Раббыбыз, ул хуҗа. Бар күзгә күренми торган галәм. Ул фәрештәләр, безнең күзләребез аны күрми. Ул җиннәр, безнең күзләребез аны күрми. Ул даже атомнар, молекулалар буламы? Но аны һәр кешеләр күрә инде теге прибор аркылы. Космоста нәрсә бар, безнең күзебез күрми анда. И бөтен баракка китерүчесе Аллаһ Тәгалә хуҗа була. Раббысы астына нәрсә керә монда? Бар кылучы, бар итүче, икенчесе терелтүче, өченчесе үтерүче, дүртенчесе контрольдә тотучы. Ул гына түгел, һәм башка күп алар. То есть без әйтәбез галәмнең Раббысы дип. Аллаһ Тәгалә бөтен әйберен бар кылды. Аллаһ Тәгалә терелтә. Безнең терелтә ана эчендә. Без ана эчендә булганда мәйет идек. Безнең Аллаһ Тәгалә җан бирде дә без терелдек. Анда дөньяга чыктык. Шулай менә хәзер кыш көне күп нәрсә үлгән, яз көне җитә, Аллаһ Тәгалә әйтә, яңгыр җибәрәм ди, бөтен нәрсә терелә башлый ди. Үсемлекләр үсә башлый. Аллаһ Тәгалә терелтә. Андары Аллаһ Тәгалә үтерүче. Без беләбез, бу дөньяда кеше яши, кайчандыр үлә. Бу Аллаһ Тәгаләнең кулында. Бу тормышта Аллаһның кулында, теге тормышта Аллаһның кулында. Үлем дә Аллаһның кулында.
Mesela kişi avariyaga berilip öleyken ol sebep kine. Ölüm Allah'ın kulunda. İyi soğuşta ötüreleyken bu sebep kine. Ölüm Allah'ın kulunda. Bu Allah da turunda. Onları Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahman nesa bulau? Şefkatli. Şefkatli. Ar-Rahim rahimli. Mesela bir kişi bizge naşarlık kıldıyken işe düzəbiz. İkinci tapkır kıldıyken düzəbiz. Üçüncü tapkır kıldıyken işe düzəbiz. 10 tapkır kılsa, 100 tapkır kılsa, 500 tapkır kılsa biz уже düzelmiyoruz onu. Allah Teala'ya karşı ne digana günahlar kılınmıyor. Allah Teala'ya ne digana tengdaş kılınmıyor. Allah bilen eretten yolgan putlarga, sınımlarga tapınalar. Gaysa peygamberge tapınalar. Sıyırga tapınalar. Bu en zor günahlar. Allah Teala'nı tüze. O sabır. Biraz kişi turmuşun ahırında Allah Teala'dan apostırıyla tövbe kıla da Allah yoluna basa da Allah Teala bütün günahların kişiri. Biz kişiri olmağını Allah Teala bütün evini kişiri olur. Allah Teala rahimli, Allah Teala şefkatli, en şefkatli Allah, en rahimli Allah Teala. Bizge motor gözler verdi, bizge işete turan kulaklar verdi, yeri turan ayaklar verdi, tuta turan kollar verdi, işteki ağzalar verdi Allah Teala bizge. Et yenini verdi, bağlar verdi, bu turmuşunu böyle gitti. Allah Teala şul bizge şefkatli, rahimli. Bu turmuşta da hem tügü dünyada da. Maliki yevmiddin. Maliki yevmiddin kıyamet günün patşası. Kıyamet gününün patşası. Царь судного дня. Tercüme ettiler Rusça. Kıyamet günü tügü dünya. Ölgenden sonra biz tirileriz. Zeynep dikkat otur. Buraya kara otur abi. Önemli şey. Kıyamet gününün patşası. То есть Allah Teala bu dünyada da patşa. Allah Teala kıyamet gününde de patşa. Kabir dünyasında da patşa Allah Teala. Onun üstün patşa yok bir kimde de. Onun üstün bir kimde patşa yok. Patşaların patşası. Onları kuşabız Ayatul Kursi'ga. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Allah ondan başka ibadet kılırga layıklı zat yok. Ol gana ol tiri. Ham ol bütün nersege hoca bolgan halde her vakit var. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum diyen söz. Allah ondan başka bütün tabana turan zat yok. Ol özügene ol tiri. Mine Allah Teala'nın ismindeki ol tiri. Allah Teala'nın sıfatlarında var ol tiri. Allah Teala bir kaşanda ölmey. Allah Teala məngdir. Allah Teala'nın başlangıcı da yok, Allah Teala'nın ahırı da yok. Allah Teala'nın нет начала, нет конца. Bizimki var, Allah Teala'nınki yok. Hamul tiri ol bir kaşanda ölmey Allah Teala. Onun sıfatı yok öyle degen. El-Kayyum. Bütün нәрсә hoca bolgаны halde her vakit var. Her vakit var. Onlara la ta'khuduhu sinatu ve la nawm. Allah Teala'nı yıkım sırada almay. Yıkım sırav yani drimata Rusça bula. Ham Allah Teala'nı ve la nawm. Nawm diyen söz yıkıda almay. Yıkılamay. То есть Allah Teala tiri drimata, то есть Allah Teala не дремлет.
Аллаһ Тәгалә йокламый. Бер кайчан да йокламый. Йокым сорауды Аллаһ Тәгаләдән алмый, безнең кебек. وَلَا نَوْمَ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. Аныкы күкләр һәм җир. То есть Аллаһ Тәгаләнең кулында аныкы күкләр һәм җир. Ягъни бу бөтенесе Аллаһныкы. Даже без Аллаһныкы. Безнең җан да Аллаһныкы. Безнең күзләр дә Аллаһныкы. Кулаклар да, аяклар да. Аллаһ Тәгалә безгә тәнне, акылны бирде. Нәрсә әйтеп? Әманәт итеп. Әманәт на временное пользование. Аллаһ Тәгалә безнең тәнебезгә шулай кылды, то есть внушать итте. Ул кичкенә булып, то есть дөньяга килә. Аннары әкрен-әкрен үсә, көч куат ала. Аннары постепенно картая башлый. И кешене авыртуда ала, авыртада. Төрле авыртулар да барлыкка килә. Потому что Аллаһ Тәгалә хуҗа безнең тәнгә, без хуҗа түгел. Без үзебезнең тәнебезгә хуҗа булсак, нишләп соң алайса без авыртабыз? Нишләп соң картаябыз, нишләп үләбез? Без үзебезне бар кылыр идек, то что без артмас идек, үлмәс идек, картаймас идек. Юк, бу тән дәлил булып тора безнең, ул безнеке түгел, бу Аллаһ Тәгалә аның хуҗа. И шушы тән өчен без әманәт тотабыз, Аллаһ каршында җавап бирәбез. Тәнгә безнең нәрсә керә? Хәләл әйберме, харам әйберме? Акыл өчен дә җавап бирәбез. Ни өчен Аллаһ Тәгалә тыйды тәмәке тартуны? Чөнки ул тән безнең Аллаһныкы, безнеке түгел. Ул әманәт. И без шушы Аллаһ Тәгалә биргән тәненә без зыян китерәбез. Ни өчен Аллаһ Тәгалә хәмерне, аракы эчүне тыйды? Чөнки акыл ул әманәт Аллаһ каршында. Аллаһ Тәгалә безгә акылны бирде. И без, получается, шушы әманәткә хыянат итәбез. Менә аныкы күкләр, менә бөтен планеталар, бөтен күкләр, бөтен нәрсә Аллаһныкы, Аллаһ Тәгаләнеке. Аллаһның кулында. Аннары мән зәлләзи яшфа индәһу илля биизних. Кем кемгә шафаат кылыр дигән, аның рөхсәтен башка бер кем дә шафаат кыла алмас. Бишенчесе шафаат дип килә. Шафаат ул яклау. Кайчан? Кыямәт көнендә. Кыямәттә. Кыямәт көнендә яклау. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә ачулы була дигән. Менә мәсәлән, директор или оешманың начальнигы бик ачулы булган вакытта янына кеше килергә курка. И изли башлый, кем аның каршында сине яклар микән диде. Нәкъ шулай кыямәт көндә дә Аллаһ Тәгалә ачулы була дигән. Аңар хәтле дә ачулы булмады, һәм аннан соң да булмаячак. И кеше изли башлаячак, минем өчен кто сможет заступиться Аллаһ каршында? Потому что безнең гөнаһларыбыз бар. Изли башларлар, әдәмгә килерләр, әдәм мин үзем дип әйтер. Потому что ул да гөнаһ кылган булган. Әдәм җибәре Нухка, Нух әйтер, юк, мин үзем, көчем җитмәс. Башка Гайса пәйгамбәргә җибәре, ул да әйтер, мин үзем, сезнең өчен теге яклый алмаячакмын дип әйтер. Аннары Мусага, Муса да әйтер, не в состоянии дип. Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу килеп җитәрләр. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу килгәч, безнең өчен заступаться итәләр дип, Аллаһ каршында күрәсең бит дип, без нинди хәлдә? Ул кайсыдыр урынга барыр, специальный урынга, сәҗдә кылыр. И сәҗдәдә Аллаһ Тәгалә нәрсәдер сорар инде дуга. Аллаһ Тәгалә әйтер, башыны күтәр, сора дип, ул сорар безнең өчен. Безгә шафаат сорачак. Гөнаһлы кешеләр, мәсәлән, мусулманнар тамукка бара торган, тамуктан чыгарыр өчен, иҗмакка түбән дәрәҗәгә керсә, өстенрәк күтәрер өчен. Менә Аллаһ Тәгаләнең рөхсәтенә башка бер кем дә шафаат кыла алмас. Ул шафаатны бирер Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи дип килә. Иң зур шафаат булыр Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи. И без азан дугасын укыйбыз. Азан дуга укыган сайын
Безгә кыямәт көне шәфаәт артаячак. Салават укыйбыз. Аллаһумма салли аля Мухаммад дип. Салават укыган саен кыямәт көндә безнең өчен шәфаәт артаячак. Күбрәк укыган саен инде. Аннары я'лу ма бәйнә әйдихи ва ма хальфахум. Аллаһ Тәгалә bütün нәрсәне белә дигән. Аллаһ Тәгалә кешеләрнең үткәндәге барча эшләрен һәм алдагы барча эшләрен белер. Ягъни Аллаһ Тәгалә белә үткән заманны, үткән һәм киләчәк. Үткән заманны белә, хәзерге заманны белә һәм киләчәк заманны да белә Аллаһ Тәгалә. Һәм аннары Аллаһ Тәгалә әйтә: кешеләр Аллаһ белеменнән һич нәрсәне чолгап ала алмаслар, мәгәр Аллаһ Тәгалә белдергәнчә генә белерләр. Ягъни кеше туа, мәктәпкә керә, 11 ел укый, аннары дальше укый, техникумга керәме или университетка керәме, дальше аспирантурага керә, ординатурага керә, профессор була, галим була. Но шушы гыйлем, Аллаһ Тәгалә биргән гыйлем әз генә. Какой-то кичкенә генә 1%. Хоть буламы ул физика буенча, алгебра буенча, хоть машина буенча, хоть техника буенча, хоть дин буенча, Аллаһ Тәгалә безгә гыйлемне кичкенә генә процент индерде. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә: Аллаһның курсие самавати вал ард. Җирне һәм күкләрне сыйдырды ди. Нәрсә ул аль-курси? Араб теленнән аль-курси турыдан-туры тәрҗемә ителә урындык. Урындык дигән. Или кресло. Или тахт. Теге трон. И шунча Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ Тәгаләнең троны ди, күкләрне һәм җирне сыйдырды ди. Но Аллаһ Тәгаләнең тахтын урындык кебек чагыштырып булмый. Ул урындык түгел, ул кресло түгел, ул патшаларның кебек тахт түгел. Аның тахты бер нәрсә ошамаган. И Аллаһ Тәгаләнең тагын бер тахты бар, аль-арш. Бу астагы булган тахт. Мәсәлән, безнең бар җир, бар 7 кат күк. Менә бу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Менә 1, менә 7. Бу примерно гына әйтәм инде бу. Менә булар күкләр китә инде, күкләр. Беренчесе, икенчесе, өченчесе примерно шулай. Менә алабыз шушы беренче күк. То, что менә без монда галактикларны күрәбез, йолдызларны күрәбез, планеталарны нигә бармы? Хоть телескоп белән карыйсың ничек булса да, әле бу беренче күк кенә әле бу. Беренче күк әле чиге юк, аны кеше таба алмады. Әле беренче күктәге әле менә мондай тизлек белән очарга кирәк, менә 300 километр 1 секундка. Бу яктылыкның тизлеге, скорость света дип атала. Шушы скорость света белән Кояштан соң беренче йолдызга хәтле ничәдер еллар чыга кирәк әле. Ничә ел? 2 ел. 2 ел. Кандыр син укыгансыңмы? Да. Кадр укыгансыңдыр, может. Мен айта алмыйм. Кадр 2 ел, 4 елда, 80 елда дип ишкәнем бар, белмим аны. Айта алмыйм буенча, ул буенча. Аны галимнар күрәк беләләр. Но факт то, что шушындай тизлек белән беренче йолдызга хәтле Кояштан соң чыгарга кирәк күп еллар, ничәдер ел. Бу әле беренче йолдызга. Безнең Кояш әле ул средний йолдыз гына дип атала. Карагыз күпме йолдызлар анда. И шулай бер кассета, дискада тыңлаган галимнар әйтәләр ди. Мен аны сезгә сөйләдем. Дөньяда ком бөртекләренә караганда күктә йолдызлар күбрәк.
Машина килә, мәсәлән, 10 тонна алып килә теге комны. Санап бетереп булмый. Бөтен дөнья күләменнән ничек санап бетерәсең син? Күктә йолдызлар күбрәк. Карагыз, әле беренче күк нинди зур. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, бу шушындый беренче күк зур булса да, аның өстән бар тагын күкләр, 7. Икенче күк, беренче күк белән чагыштырсаң ди, беренче күк менә шушындый зур, бармакка кия торган балдак бар бит әле, йөзек килдеме? Икенче күк ул как пустыня кебек, чүл. Шундай теге масштаб бирелә инде. Шул хәтле зур икенче күк. Өченче күк икенче күк белән чагыштырсаң ди, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләм шулай икенче күк ул как бармакка кия торган балдак, өченче күк ул как огромная пустыня. И шулай җиденче күккә хәтле китә. И җиденче күктән соң башлана Аль-Курси. Менә аятул Курси укыйбыз. Курсиюху самавати вал ард. Аның курсие күкләрне һәм җирне чолгап алган дип килә. Менә бу җир 7 кат күк Аль-Курси белән чагыштырсак, бер балдак чүлгә аткан кебек кенә. Нинди зур Аллаһ Тәгаләнең астагы тахты. Аннан соң башлана су. Бу урысча әйтмешли Небесный океан. Небесный океан. Бик күп су анда. Судан өстенрәк Аллаһ Тәгаләне Аль-Гарш. Аль-Гарш. Иң зур создание Аль-Гарш. Бу трон. Бу да трон. Бу да трон. Бу астагы троны, бу истәге троны инде. Аллаһ Тәгаләнең тахты. Иң зур нәрсәне Аллаһ Тәгалә барга китерде Аль-Гарш. Шушы Аль-Гаршны Аллаһ Тәгаләнең тронын 8 фәрештә йөртә. Кыямәт көндә алып килер. 8 фәрештә. Шушы бер фәрештәнең зурлыгы, аның аягы җирдә булса, башы 7нче күктә. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, шушы фәрештәнең зурлыгы ди, аның колагыннан җилкәгә хәтле ди, кош 700 ел оча ди. Шушы 8 фәрештә кыямәт көндә Аллаһ Тәгаләнең Аль-Гаршын алып килерләр. И выше самого трона Аллаһ үзе заты белән. Именно бу полностью Аллаһ Тәгаләнең бер кулына сыя. Безнең кулыбызда гәрчиш бер теге ничек кечкенә, Аллаһ Тәгалә каршында да нәкъ бөтен әйбер шуны кечкенә. И Аллаһ Тәгалә үзе заты белән истә булса да, үзенең күрүе белән, үзенең ишетүе белән, үзенең контроле белән бөтен җирдә. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, мин сезгә якын дия, мындагы тамырга караганда да якынрак ди. Коръәндә Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә. Менә иң беренче мәгълүмат Аллаһ турында без белергә тиеш кем ул. И без намаз укыганда Аллаһ белән элемтәгә керәбез, Аллаһ белән сөйләшәбез 5 тапкыр көненә иң кимендән. И Аллаһ Тәгалә обещать итте Коръәндә безгә, кем Аллаһ Тәгаләне искә төшерә, намазда буламы, либо зикр тасбихта буламы, күңелгә тынычлык салам ди. Күңелгә тынычлык килә дөньяда ук. Аллаһ Тәгаләне без бу дөньяда күрә алмыйбыз. Муса пәйгамбәр Коръәндә килә, Аллаһтан сораган, үзеңне күрсәт дигәч, Аллаһ Тәгаләне бер нур, бер лучик тавына төште, тау юкка чыкты. То есть шуннан беләбез, что без бу дөньяда Аллаһ Тәгаләне күрә алмыйбыз. Безнең күзебез аны түзә алмый, күрә алмый. Кояшка да күрә алмыйбыз әле, не то что без Аллаһ Тәгаләгә. Аллаһ Тәгаләне без күрә алабыз кыямәт көндә. Аллаһ Тәгаләне без күрә алачакбыз иҗмакка кергәч, иншалла. Иҗмакка кергәч иң зур рәхәтлек, иң зур ләззәт булыр Аллаһны күрү. Аны белән сөйләшү. Әле безнең вакыт күпме бар? Ага. Менә бу аятул Курси. Хәзер күчәбез икенче сүрәгә. Ихлас сүрәсе.
Alloh taolo aytadi: "Qul huvallohu ahad." Aytsin, Alloh bir. Alloh bir. O'sha suradan bilamiz, Alloh bir, ikki, uchta tugul, ko'pta tugul, bir gina. Allohus somad. Alloh mangi. Bunda ikki turli tarjima aytadilar. Mangi ham bir narsaga da muhtoj tugul. Alloh taolo bir narsaga da muhtoj tugul. Alloh taoloning нет начала, нет конца. Ул mangi. Lam yalid va lam yulad. Alloh tug'madi, ham tug'dirmadi. Shundan bilamiz, tug'madi degach, Alloh taoloning ati-anisi yo'q. Alloh taoloning bolalari yo'q. Alloh taoloning bunuqlari yo'q. Alloh bobay deb aytib durust bo'lmay. Ул zo'r xato shiga, ул gunoh shiga. Ул biz kelib chiqamiz, Alloh taoloni shoshtiramiz o'zimiz bilan. Alloh taolo Qur'onda aytadi, Alloh taologa bir narsa o'xshamadi deb, bir narsa o'xshamagan. Ул bobay tugul, ул soqolli tugul. Ул o'tirib kresloda bizga qarab o'tirmay, oyoq tutib, degan bizning представление bilan kibak endi. Yo'q, onday tugul Alloh taolo. Alloh taolo kishi tugul, Alloh taolo bo'linmay. Ират tugul, xotin qiz tugul. То есть мужской женский родqa bo'linmay Alloh taolo. Tug'madi ham tug'dirmadi. То есть onun туганнары bir kim yo'q. Alloh taolo onday ayberga muhtoj tugul. Ул бар qila. Бұл deb ayta, моментально ayber barqa kela. Валам якул лаху куфуан ахад. Va hech kim anga teng bo'lmadi. Tengi yo'q. Alloh taologa bir kimda teng yo'q. Так, mana bu Alloh taolo turunda bo'ldi, anlaşıldı. То есть o'sha İxlos surasidan onadik. Alloh taolo bir, Alloh taolo mangi, bir narsaga da muhtoj tugul. U tug'madi ham tug'dirmadi. Ham anga tengi yo'q, нет равного никого. Andara oyat kela har qiyomat kuni turunda endi. Qiyomat kunga nishik shonirga. Biz o'lamiz, o'lgach ko'ramiz, to'shto kishining tani shiri bita. Biz неужели o'lamiz, bizning shiri bitamiz deb shoshdi shuning bilan. Tega elekdan aytlar bitinda tega o'lingda bittin deb. Yo'q, shu o'lingda bittin tugul. Alloh taolo Qur'onda aytgan, неужели siz o'laysiz, men sizdan bulay g'ana bar qildim deb. Неужели siz o'laysiz, men qaytmaysiz deb. Такого не может быть. Именно Qur'on eng birinchi dalil bo'lib turadi bizga, qiyomat kunga dalil. Alloh taolo bizga uni dalil etib keltira, как hikmat bilan. Uni kabi hikmat bilan bir kimda keltira olmaydi. Avalam yarul insanu anna khalaqnahu min nutfa fa idha huwa khasimun mubin. Alloh taolo aytadi Yasin surasida kishi o'zini qaramasmi deydi. Anna khalaqnahu min nutfa. Biz bit ona bar qildik deb bir tomchidan g'ina deydi. Unda Alloh taolo aytadi fa idha huwa khasimun mubin. Shu vaqtda u qotib qarshilashar bizga deydi. Va daraba lana matalan va nasiya khalqa. Ham bizga misol keltiradi. O'zi turna unutdi deydi. Qala ma yuhil ghidama fi ramim. Ham aytadi. Kim shirib bitgan suyaklarni deydi, tirilta olur deydi. Birinchi Alloh taolo deb aytdi. Bizga misol keltiradi. Shirib bitgan suyak bilan deydi. O'zi turna unutdi deydi. Narsadan bar qilingan deydi. Biz uni narsadan bar qildik deb aytadi. Bir tomchidan deydi. Unda Alloh taolo aytadi. Kul yuhiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim.
Әйт син аларга ди. Аны бар кылыр ди. Икенче тапкыр кем? Кем аны инде беренче тапкыр бар кылган инде ди. Кара Аллаһ Тәгалә безгә мисал китерә. Беренчесе тамчы итеп. Икенчесе беренче тапкыр безнең сөякләрне бар кылды. Менә шушы сөякләр бар бит инде бездә, скелет бар бит бездә, бар. Да. И Аллаһ Тәгалә әйтә, беренче тапкыр бар кылган зат ди, аны икенче тапкыр да барга китерер ди. То есть, кайчан кеше беренче тапкыр бер эшне эшли, аңар авыр. Икенче тапкыр шул эшне эшләргә аңар җиңелрәк, өченче тапта анда җиңелрәк. Аллаһ Тәгалә булай да бөтен әйбер җиңел. Ул просто үзебездән мисал китерә инде. Беренче тапкыр мин сезне бар кылдым бит инде, кайсысы беренче тапкыр авырракмы, икенче тапкыр менә Аллаһ Тәгалә сорап бирә. Шуның өчен икенче тапкыр безне барга китергә Аллаһ Тәгалә бернинди авырлыгы юк. Аннары кул юхиха аллади анша'аха ва мара ва ху бикулли халкин гадим. Барча мәхлукның хәлен белүче Аллаһ Тәгалә ул үзе турында әйтә. Аллади жа'алакум мин аш-шаҗар ахдари нара фа идә антум минху туqidun. Икенче мисал китерә Аллаһ Тәгалә. Өченче агач белән, яшел агач. Сез ди яшел агачтан ди ут кабызасыз ди. Ничек була яшел агач? Яшел агачтан без ут кабыза алмыйбыз икән. Бер хәзрәт сөйли бер вагызда, то что дөньяда ике агач бар икән. Ул бездә үсми. Яшел килеш яна икән. Яшел килеш яна. Уның өчен Аллаһ Тәгалә мисал китерә противоположность. То есть вроде сухой әйбер янарак ди, шамында сурай әйбер яна. Аннары тагын мисал китерә Аллаһ Тәгалә безгә әвәләйсә аллади халака самавати вал арда мин кайни ала ай яхлука мисакум бала ва кул халлакул галим. Җир ва күкләр яраткан Аллаһ кешеләр кеби кичкенә нәрсәләрне халык кыларга кадир түгелме? Әлбәттә кадир ва ул яратучы һәм белүчедер. Аннары 4-нчесе Аллаһ Тәгалә безгә мисал китерә күкләр, җир белән. Җир бар инде, күкләр бар. Кайсысын авыра барга китерергә ди, күкләрне җирнеме ди, яисә сезнеме, сезнең сөяклегеме ди, икенче тапкыр. Менә Аллаһ Тәгалә постепенно мудрым образом безгә китерә мисал итеп. Ничек сез миңа ышанмыйсыз ди, когда мин сезне уже бар кылдым ди, беренче тапкыр. Икенче тапкыр уже бернинди проблем юк. Аллаһ Тәгалә барга китерергә. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, барча нәрсәгә хуҗалык аның кулында булган Аллаһ һәр кимчелектән пак ва аңа кайтара алачаксыз ди. Тагын бер аят укыман. Иннама амруку иза арада шайъан ай якул лаху кун фаякун. Кайчан Аллаһ Тәгалә әмер кыла икән әйбергә, бул дип әйтә, ул сразу моментально барга килә ди. Аллаһ Тәгаләнең кулында бөтен әйбер. Безнең ана эчендә бар кылды 9 айда, аның планында. Ул моментта мог безне барга китерергә. Но аның планында булды 9 ай. И поэтому Аллаһ Тәгалә бул дип әйтә, шушы әйбер моментта барга килә. Кеше әйберне ясар өчен, мәсәлән, стәлне монманы кирәк беренче материал, икенче инструмент кирәк. Аллаһ Тәгалә бер әйбер кирәк түгел. Бул гына дип әйтә, ул моментта барга китерә. И то кеше нәрсә ул кеше стәлне ясады, моны ясады, но кешене ясый алмый. Кеше псине ясый алмый, шибене ясый алмый. Даже ширкине дә ясый алмый. Кортны да ясый алмый. Аллаһ Тәгалә ясый ала. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, барча нәрсәгә хуҗалык аның кулында булган Аллаһ һәр кимчелектән пак ва аңа кайтара алачаксыз ди. Бездә вакыт уже. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.